Исәммесез, Адымнар тапшыруның иҗат коллективы сезне кабат сәламлый һәм атнаның төп вакыйгалары, аларга белгечләр фикерен, кызыклы шәхесләр һәм күренешләрен җиткерергә әзер. Халык санын алу. Россиядә 600 мең татар кая киткән? Безнең югалган татарлар килеп чыгарлар дип уйлыйм мен. Без һәр хәлдә 5,5 миллион бар Россия эчендә. Министрның татарчасы коллегиядә күренә. Татарча чыгышлары. Безнең Башкала Россиянең иң матур һәм төзекләндерелгән шәһәрләреннән берсе булып тора. Һәм белеп тә сөйләмәүчеләр. Татарстандагы һәр 3нче яшеренү корылмасы гадәттән тыш хәлгә әзер түгел. Аларга кем кул селтәгән? Все это должно быть готово. Татар ашлары йорты чит төбәк кешесенә сатылган. Бу милли брендны югалтумы, әллә инде кеше күп йөри торган Бауман урамында миллилекне таныту мөмкинлегеннән колак кагумы? Бу укымга төшеп киткән бина. Тапшыруны татар җәмәгатьчелеге өчен иң борчулы мәсьәлә 2021 елгы җан исәп нәтиҗәсеннән башлыйбыз. Ул бу атнада милләт зыялыларын 2017 елгы тел мәсьәләсе кебек уйландырды. Яңа саннарны Росстат ни өчендер 31 декабрьдә игълан итте. Әмма татар үзенә аннан күңелне җылытырдай бер мәгълүмат та тапмады диярлек. Россиядә татар халкы 597 мең кешегә кимегән. 2010 ел белән чагыштырып карасак, бу 11% аерма дигән сүз. Менә хәзер Россиядәге татарлар күпләп яшәгән 10 төбәк исемлеген карыйк. Соңгы 10 елда аларда татар халкы 30 меңнән алып 65 меңгә кадәр кими. Кемдер моны җан исәпнең өлешчә интернет аша узуына, бар кешенең аңлап бетермәвенә, кемдер пандемиягә туры килеп, ягъни өйләргә кертмәү белән бәйләп аңлатты һәм бу җан исәпне иң камил булмаганы дип атады. Монда хаклык бар, чөнки әле Казанда яшәп, минем фатирга да исәп алучы килмәде. Монда нәрсә мөһим? Җәмәгать ярый да, әгәр дә 2021 елда исәп алганда шушы бер кочак сәбәп бер вакытка туры килгән ди. Ул очракта бу техник җитешсезлек. Тагын 10 елдан җан исәп бик оешкан өстә уздырылып, татар саны өлешчә кайтырга да мөмкин. Әгәр дә бу сан халкыбызның чыннан да табигый кимүе яки милләтен күрсәтмәве үз аңлатышу белән бәйле икән, бу әлбәттә инде икенче мәсьәлә. Бүген белгечләр татарны кайдан эзләмәкче? Фәйрүзә Мәҗитова шул хакта. Җан исәп нәтиҗәләре буенча Россиядә татар яшәмәгән бер генә төбәктә юк. Илдә бүген 4 миллион 713 мең 669 татар яши дип исәпләнелә. Татарстанда без 78 меңгә артып, 2 миллион 91 меңгә җиткәнбез. Ләкин ни гаҗәп, Россиянең башка барлык төбәкләрендә дә татарлар саны кимегән. Менә борын-борыннан милләттәшләребез күпләп яшәгән Свердлау өлкәсе. Бүген рәсми саннарга караганда монда 93 мең 516 татар яши. 2010 ел белән чагыштырганда 50 меңгә кимегән. Халык бу саннарны дөреслеккә туры килми ди, чөнки аларның байтагына исәпчеләр кертмәгән. Мен 97 елдан бери монда торам, Свердловский областьта. Аңа хәтлек беткерә торган. Көттүк тә, но телевизионны администрациясының инде. Эзләп барып булмый бит аларны. Үзебезнең танышлардан сорадым, мин барысыннан да килделәрме? Юк, килмәделәр диделәр. Минең әни өйдә көнен-төнен мин өйдән дә чыкканым юк дигән кебек эш белән генә шәһәргә барып киләм. Юк, берсе дә килделәр исә кулашыбызны җәеп, шәйләр ишереп, кунак итеп чыгарып җибәрер идек. Чиләбе өлкәсендәге татарлар да шул ук сүзне сөйли. Юк, килмәделәр. Шалтыратмадылар да. Үзегез үттегезме соң переписка? Юк. Аны шалтыратмагач, килмәгәч, бер кайда чакырмадылар. Телевизордан ишеттем дә, шулай итеп үтеп китте. Магнитогорскидагы үз хәбәрчебез Гөлдар Хафизова да үзе яшәгән җирдә татарлар саны кимүен авыр кабул иткән һәм шәхси сораштыру уздырган. 2021 елда узган җан исәптә халык санын язучылар сезгә килделәрме дип мин танышларымдан сораштырдым. 23 кешенән 3-се ие дип җавап бирде. 4 кеше хәтерләмәде. 16 кеше килмәде диде. Оренбург, Төмән татарларын да шул рәвешле исәпкә алмыйча төшереп калдырганнар күрәсең. Моны решетламаганнар. Шул кешеләр бар. Шул авылда исән-саулар, балалар тудырып ятабыз, эшләп ятабыз. Росстат мәгълүматлары буенча Россиянең 9 төбәгендә татарлар аеруча күп кимегән. Кайберләрендә хәтта без 60 меңгә кадәр азайганбыз. Иң гаҗәбе шул, бу милләттәшләребез күпләп яшәгән төбәкләр. Кими буенча беренче урында Мәскәү, икенче урында Чиләбе өлкәсе, өченче урында Свердловск өлкәсе. Аннан соң Ульяновск һәм Оренбург өлкәләре. 10 ел эчендә күрше Башкортстанда 35 меңгә якын татар юкка чыккан дип исәпләнелә. Сорау бирергә кирәк. Әлеге халык санын алу вакыты нинди чорга туры килде соң? Пандемия чорына, ковид шикләүләре,
һәм иң мәкерле дошман безнең өчен ковид һәм пандемия булды. Игътибар итегез саннарга 16 миллион 600 мең кеше үзенең милләтен күрсәтмәгән. 600 мең югалган татар шушы 16 миллион эчендә булырга тиеш ди белгечләр. Бу сан 10 ел элеккегә караганда 3 тапкыр зуррак. 2010да милләтне күрсәтмәүчеләр 5 миллион ярым кеше генә булган. Гадәттә ире шәһәрләрдә бик күп квартираларга криминаль переписчиклар. Һәм аның нәтиҗәләрен алалар полиция чыганакларыннан, анда һәр закон буенча милләтне күрсәтергә ярамый. Туган телдә юк инде дәрес иткән вакытта. Җанисәп нәтиҗәләре буенча татарлар Россиядә сан буенча 2нче урында тора. 3нче урынга башкортларны узып чеченнәр чыккан. Аварлар һәм дагыстанлылар да 10 ел эчендә шактый арткан. Башка милләтләр рус, татар, башкорт, чуваш, казаклар кимегән. Тик ни генә дисәң дә алар арасында татар кадәр күп кимегән милләт юк. Әкренләп бу җанисәпне үзебезгә дә үтәргә кирәк. Татар халкы күпме икәнен. Бу атнада Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура җыелышында да шундый тәкъдим яңгырады. Татарларның төгәл санын белү өчен төбәкләрнең җанисәп комиссияләренә мөрәҗәгать итеп бәйсез җанисәп уздырырга. Һәрбер төбәктәге татар оешмаларына мөрәҗәгать итәргә, алар мөрәҗәгать итсеннәр үз чиратларында җирле переписка комиссияларга һәм сорасыннар, кая китте без татар дип. Җавап бирсен комиссия. Бу фикерне башка белгечләр дә хуплый. Безгә үзебезгә дә бәйсез эчке мустақил җанисәп уздыру кирәктер. Әмма аны постфактум түгел менә яки алдан, яки параллель рәвештә эшләргә кирәк. Чөнки без бүгенге көндә безнең позицияларыбыз көчлерәк булыр, безнең дәлилләр булган булыр. Чөнки кыры сүз белән генә аны дәлилләп тә аңлатып та булмый халыкка. Халык санын алудан халык санын алуга һәр даим югары профессионал дәрәҗәдә әлеге мәсьәләләр белән шөгыльләнә торган аз дигәндә төркем булырга тиеш. Дәүләт карамагында ниндидер профессионаллар булырга тиеш бит. Рәсми саннар буенча исә илдә татарлар 2021 елда 4 миллион 700 мең генә кеше булып тарихка керәчәк. Бүгеннән башлап, беренче бюро утырышыннан башлап, без инде 2030 елда үтәчәк халык саны эшенә кирип китәргә тиешбез. Бу җанисәпне күпчелек белгечләр иң камил булмаганы дип атады, әмма артка юл юк, сабак кына бар. Фәрүзә Мәҗитова, Ләйсән Сәитова, Рәмзил Гарипов, Адымнар. Дәвам итәбез. Икенче атна Татарстанда төрле министрлыкларның узган ел нәтиҗәләренә багышланган коллегияләре бара. Проблемалар һәм уңышлар эшләнгәне һәм эшләп җиткерелмәгәнен сөйләшәләр. Берничә ел дәвамында әлеге утырышларда җитәкчеләрнең дәүләт теле, татар теленә мөнәсәбәтен күзәтергә була. Кайсылары ике телдә чыгыш ясый, икенчеләре исәнләшү саубуллашканда гына 3 сүз таба. Теләге булган кешегә үтемле сүзен татарча әйтергә беркем дә комачауламый, тик сөйләшми торганын берничек тә сөйләштереп булмый. Әле 20-нче елда ук республика президенты кушуы буенча татар телен саклау комиссиясе белән берлектә җитәкчеләргә тел дәресе биргән иделәр. Ул вакытлы әйбер булды да онытылдымы, әллә инде министрлар тел белүдә яңа ярышка чыктымы? Гөлнар Сәйфетдинова шул хакта. Экология министрлыгы коллегиясе башланырга санаулы минутлар калган, министрның кулында чыгышы утырыш башланганчы кабат-кабат күз сала, татарча җиткерәсе фикерләре бар. Мин чүпрәледән, мишәрцә безне, белән сөйләшәбез. Шуны кирәбез хәзерләгәндә, просто мин интекат укыйм, чтобы әдәбият телендә укырга. Сез бит садиклар, мәктәпләр, фаплар ачасыз, ачтыларны да кирип карарга кирәк. Есть хорошая татарская пословица: "Сей баланы жанын белән, а тәрбияле кулын белән". Александр Шадриков бер әзерлексез татарча сөйли ала торган җитәкче. Журналистларның татарча сорауларына җавап бирми калганы юк. Әле 2006 елда ук татарча өйрәнергә үзенә максат куйган була. Дуслар киләләр, минем белән урысча сөйләшмәгез, татарча сөйләшәгез. Я говорю, если мин сөйләшәм, говорю, мин если ошибкаларны җибәрсен, сез меня сразу поправляйтесь. Шулай мин өйрәндем, китап белән түгел. Республикада яшәп, татар телендә без сөйләшергә тиеш. Атна башында республиканың туризм буенча һәм мәдәни мирас объектларын саклау комитетларының уртак утырышы узды. Ике җитәкче Иван Гущин белән Сергей Иванов татарча сөйләде. Иван белән Ивановның татарчага күчүе залдагы татарларны уятып җибәрде кебек. Без сезнең белән мөһим һәм кирәкле уртак эш башкарабыз. Мәдәни мирас объектларының саклау киләчәк буена ачы назак вакытлы инвестиция. Безнең алда торган агымдагы бурычларны хәл итмичә, туристлыкны тиз генә үстереп булмаячак. Шул ук вакытта Татарстанның туристлык тармагы командасы белән без яхшы нәтиҗәләргә ирешә алырбыз дип ышанам. Зал алкышлады, Минтимер Шәймиев бер-бер артлы рәисләрнең кулларын кысты.
Туризм комитеты рейсі Сергей Иванов сүзләрін чиста татарша әйтә алуы белән гаҗәпләндерде. Ул 2019 елда Татарский с Дмитрием Петровым проектында катнашкан иде әле. Бу да эссез калмаган күрәсең. В татарском языке вот для меня было лично открытием это вот так называемый закон сингармонизма. Татар телендәге сингармонизм законы авазларның бер-берсенә яраклашуы минем өчен ачыш булды. Курсларның ярдәме тиде билгеле. Аралашканда аерым бер сүзләрне татарча әйтә алам. Кайдыр 200-300 сүз белән әдәби рәсми тел булганда аңлавы кыен. Туризм тармагы татар мәдәнияте белән бәйле, шуңа да минем өчен якын ди җитәкче. Мин хәзер татарча укыйм. Һәм мин татар телендә бик яхшы сөйләшәсем килә. Үз докладының татарча өлешенә игътибарны кызганмаган тагын бер министр Фәнил Әхлиуллин. Ул шимбә президент җитәкчелегендә уза торган киңәшмәләрдә дә татарча сөйләмичә калмый, коллегиядә дә искәрмә ясамады. 22 елда районнарда ялга эземтә бирү фактлары буенча 10 җинаять эше кузгатылды. Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе Рафис Хәбибуллин узган елга шулай ук татарча йомга ясады. Безнең традицияларда, шул традицияларны без кырыга китмәдек. 2022 ел үтеп китте. Безнең өчен рәхәт ел булмады. Бик авыр ел булды. Менә сәламәтлек саклау министры татар булып та татарча исәнләшү һәм саубуллашу белән генә шикләнде. Игътибар өчен рәхмәт, благодарю за внимание, будьте здоровы, берегите себя. Бик зур рәхмәт сезгә. Әле моннан 2 ел элек кенә туган телләр елында Марат Садыйков чыгышында татар әдипләре әсәрләреннән канатлы сүзләр, мәкалә әйтемнәрдә кулланып сөйләмен баеткан иде. Кирәк тирәкне дә йыга. Инсек хәрәкәт, буыр бәрәкәт. Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе коллегиясендә татарча чыгышлары гомумән булмады. Күрәсең федераль оешма диюләридер. Гәрчә коллегияләрнең барысында да диярлек тулысынча татарчадан торган бер чыгыш булмый калмый. Аларның кайберләре бик уңышлы килеп чыга, икенчеләрнең кирәк булганга гына икәне күренә. Гадәттә мондый коллегияләрдә татарча чыгышлар яңгыраганда аңламаучылар өчен экранда русчага тәрҗемәсе язылып бара. Әмма еш кына утырышларның бу өлешендә залдагылар иркенәеп китә, үзара сөйләшә башлыйлар, телефоннарга төбәләләр, әллә яңгыраган мәгълүматны кирәк санамыйлар, әллә инде бу аларның телгә булган мөнәсәбәтеме. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы коллегиясендә президент мөһим мәсьәлә күтәрде. Ул беренчедән халыкны гадәттән тыш хәл турында кисәтү системасының республикада начар хәлдә булуын әйтте. Икенчедән куркыныч янаганда вакытлыча кирип саклана торган корылмаларның бер өлеше ташландык хәлдә булуына игътибар итте һәм аларны яраклы хәлгә китерү бурычын куйды. Татарстанда шундый 1100 яшеренү урыны бар. Аларның 350-се Казанда урнашкан, калганнары районнарда. Һәр өченчесенең торышы канәгатьләнерлек түгел икән. Бу репортажны әзерләгәндә безнең корреспондент 30 ел буе ишеге ачылмаган корылмалар барлыгында белде. Бер яктан аңлашыла, аларга ихтыяҗ юк иде. Икенчедән закон куйган таләпләр бар. Рания Абдрахманова саклану урыннарын карап чыкты һәм зур ревизиядан соң аларда нинди эш башкарырга кирәклеген ачыклады. И оповещение, и защитные сооружения должны быть соответствующим образом приведены в порядок. Рөстәм Миңнеханов бу сүзләрне Татарстан гадәттән тыш хәлләр министрлыгының йомгаклау коллегиясендә әйтте. Хәзерге вәзгыять шартларында яшеренү урыннарының әһәмиятен беркем дә инкар итми. Вопросы обеспечения безопасности населения и территорий наш постоянный приоритет. С учетом проведения специальной военной операции следует продолжить мероприятия, направленные на повышение готовности защитных сооружений гражданской обороны. Все это должно быть готово и должно функционально соответствовать тем параметрам, которые заложены. Табигый бәлә казалар, давыл, смерч булганда һәм халыкны күпләп юк итүнең заманча чаралары кулланылганда саклану өчен иң ышанычлы урын яшеренү пунктлары. Алар ике төрле була. Беренчесе яшеренү корылмасы. Ул стратегик яктан әһәмиятле предприятиеләрдәге эшчеләрне яшерү өчен махсус төзелгән була. Алар яшәү өчен тулысынча әзер биналар. Менә шундыйларның берсе. Дару, азык-төлек, 600 литр эчә торган су, ул бу була калса, Казанның җылылык электр үзәгендәге яшеренү корылмасы әзер. Ират һәм хатын-кызлар өчен аерым бәдрәфләр, тышкы дөнья белән элемтә өчен телефон һәм хәтта интернет сузылган. Корылма үзе 1977 елга 4 ел элек ремонтланган.
Иң современный нәмәсәймә дөресен әйткәндә. Монда бөтен җирдә мондай нәрсә юк. На глубине 4 метров находится защитное сооружение убежище. Монысы Трансгаз Казан оешмасы идарәләренең берсе. Аларның да әһәмиятле оешма буларак эшчеләрен яшерү урыны бар. Яшеренү урынына эләгү өчен 2 менә шушындый металл ишек аша узырга кирәк. Алар шартлау дулкынына каршы тора ала торган нык металлдан ясалган һәм менә шушындый резин белән тышланган, ягъни герметик. Татарстанда гражданлык оборонасының күпчелек саклану корылмалары Совет чорында 1950-80 елларда төзелгән. Монысы 1989 елга. Безнең инде бу бинага 100 кеше урнаштырыла. Алар инде бөтен булган әйбер белән дә тәэмин ителгән бүгенге көндә. Ут, су, телефон элемтәсе бөтен нәрсә эшләнелгән. Ягъни ул бу була калса, эшчеләр монда 2 тәүлек яши ала. Монда җилләтү системасы, тышкы һаваны чистартып кертү җайланмасы булырга тиеш. Здесь существует 2 режима очистки воздуха. Һаваны чистартуның 2 режимы бар. Монда кергән чиста һава махсус җайланма ярдәмендә яшеренү урынына суыртыла. Ут беткән очракта менә бу тоткычны әйләндереп, һаваны кулдан да суыртып була. Предприятие территориясендәге мондый яшеренү урыннарын оешмалар үзләре карап тора. Аның төзеклеген тикшерүче махсус билгеләнгән кешеләр бар. В настоящий момент мы находимся в защитном сооружении гражданской обороны, которое предназначено для укрытия 1000 человек. Кабинетлар, төп зал, бедрәфләр, Түбән-Кама нефтехим оешмасы да эшчеләрен яшерү корылмаларын даими тикшереп яхшы хәлдә тота. Район буенча шундый 44 корылма бар. Алар 21 меңнән артык кешене сыйдыра. Нигездә предприятие эшчеләре өчен әзерләнгән. Все они готовы приему укрываемых. Алар барысы да халыкны яшерү өчен әзер. Бу корылмаларны ел сайын тикшереп торалар. Предприятиеләрдә бу биналарга хезмәт күрсәтүче 18 төркем эшли. Әмма республикадагы барлык яшеренү корылмалары да мондый әйбәт хәлдә түгел. Моңа Татарстанның гадәттән тыш хәлләр министры Рафис Хәбибуллин да игътибар итте. Булган биналарның 30% яраксыз ди ул. Советлар Союзы таркалып приватизацияләнмәгән яшерү корылмалары хәзергә кадәр хуҗасыз кала. Эти защитные сооружения, по большому счету, они... Ул объектлар федераль милек булып санала, тик моны раслаучы хокукый документ та юк. Шулай булгач, аларны карап тору өчен без дә, муниципалитетлар да, оешмалар да бер тиен акча күчерә алмыйбыз. Казандагы торак йортларның күбесендә мондый аскы катлар бар, әмма аларның барысы да халыкны кабул итәргә әзер түгел әле. Казан башкарма комитетының гражданнарны саклау идарәсе җитәкчесе Фердинанд Тимирханов сүзләренә караганда, хәзер алда торган максатларның берсе каралмаган хәлдәге саклану урыннарын яшеренергә яраклы хәлгә китерү. Хәзер вакытта Казанда торак йортларның подвалларын, җир асты юлларын һәм метроларның станцияларында планлы ревизияны без тамамлап бетердек. 4641 подвал тикшереп бетердек. Шуларның 2049-ы халыкны сыендырга яраклы, кызганычка каршы 2364-е бүгенге көндә яраксыз. Моның өчен әлбәттә финанслар кирәк. Менә Җиңү проспектындагы йорт подвалы, аны әле күптән түгел генә 90 мең сумга ремонтлаганнар. Норматив буенча мондый подвалларда бер кешегә 0,6 квадрат метр урын тиешле. Монда 600 ләп кеше сыя. Безне исәпләп буенча халыкны яшәргә кулланырга мөмкин булачак. Шуңа күрә монда булырга тиеш эскәмияләр. Совет районындагы 1545 инең 557-сендәге аскы катта кешеләрне яшерергә мөмкин диләр. Хәзерге вакытта безнең 60% иләрне без подвалларны чистарттык, тәртип керттек. Менә мондый кебек подваллар алар сирәк. Монда и суда кертелгән, туалетлар да урнаштырылган. Управляющая компания үзенең акчасына ул эшләрне үткәрде, ясады. Менә безнең подвалны күрсәтәбез, Гаврилов 56. Яңа Савин районындагы бу йортта яшәүчеләр дә фатирлары астында мондый урын барын белмидер. Бу су үткәргеч, канализация, җылылык торбалары узучы гади подвал гына түгел. Төрле чак булганда население монда төшә подвалга. Бу домда 140-тан артык кеше яши хәзерге вакытта. Бу возможность монда подвалга кеше кертергә 980 кешедән күбрәк дә кертергә була. Шуның өчен монда безнең бар әле мөмкинлек бу домдагы кешеләрне түгел, күрше тирә домдагыларны да монда кертергә була. Яңа Савин районының 2 зур идарәче оешмасы карамагында 500 ләп торак йорт бар. Шуларның 97-сендә биеклеге 1 метрда 70 сантиметрдан артып киткән подваллар урнашкан. Бу подвалда отдушиналар бар, кичкенә тәрәзә. Подвалда бар делениялар, где можно размещать людей. Халыкка гражданнар оборонасы сигналлары буенча нишләргә икәнлеген җиткерү мөһим бурычларның берсе ди коткаручылар. Шундый белешмәләрне подъезд диварларына ябыштыра башлаганнар инде. Аларны күргәч, шикләнергә яки куркып калырга кирәкми диләр. Бу мәгълүматны һәркем белеп торырга тиеш.
Рания Абдрахманова, Гульнара Миңнеханова, Алмаз Зияддинов, Ремзил Гарипов, Александр Лихачев. Адымнар. Атнаның гыйбрәтле хәлләре, сабаклары һәм шулар аша безнең тормышка юморлы караш Кодак сәхифәсендә сүзне Данил Сафаровка тапшырам. Исәнмесез. Чита шәһәре мэры бу арада күңелсезлеккә тарыган. Каланың җимерек юллары аркасында үзенең кыйммәтле Lexus машинасын ваткан ул. Ремонт 100 мең сумга төшкән ди. Моны белмәс идек тә, җыелышта үзе сөйләгән. Ник юлларны карамыйсыз янәсе? Россиядә 2 бәла бар дип язган иде классик. Ниндиләр икәнен үзегез беләсез. Будь проклят тот день, когда я сел за баранку этого пылесоса! Инде мэрга нинди киңәш бирергә? Судка бирсиналарны дияр идең. Штрафны үз-үзеңә түлисе булмагае. Мөгаен мондый киңәш ярап торыр. Lexusны сатып, УАЗик алырга кирәк. Беренчедән, ватык юлларда ул яхшырак йөри, икенчедән, патриотично. Надо бы отремонтировать дорогу. Нет, для государства это дорого. Бу атнада юлда зыян күрүчеләр моның белән генә шикләнми. Дагыстанда 300 ел элек үлгән князьгә штраф шәпегәннәр, иминлек кайышын эләктермәгәне өчен. Һәр хәлдә күп кенә саллы матбугат чаралары шулай дип язып чыкты. Баксаң, шофер үзенең янәшәсендә портрет утыртып йөргән икән. А сейчас мы испытаем мою машину времени в действии. Күп тә үтмәде, Дагыстан Эчке эшләр министрлыгы моны фейк дип атады. Штраф бары тик шоферга язылган икән. Князьгә бернинди дәгъва да юк. Әмма матбугат чаралары бу төзәтмәне язарга кирәк тапмады. Теге 300 ел элек үлгән князь дә, җегетләр, мин түгел идем ул дип торып әйтә алмый шул. Ну как? Ой, не похож, ой, халтура. Интернетта тагын бер мем барлыкка килде. Бу атнада Казакъстанның тышкы эшләр министрын журналистлар күп санлы сораулары белән лифтка күп кертте. Шул вакытта гади генә бер эшче лифттан чыгарга өлгермичә кала. Аның пушаман халәтен бер генә артист та булай уйный алмас мөгаен. Все вопросы через пресс-службу. Министр һәр сорауга все вопросы через пресс-службу дип җавап бирә. Ярый әле бер мәлне менә минем пресс-служба дип теге егеткә күрсәтмәде. Ихтимал, бу очракта журналистларга микрофоннарын ташлап, аңын җуеп егылган кешегә ашыгыч ярдәм күрсәтергә туры килер иде. Все вопросы через пресс-службу. Да, господин министр, есть вопрос по... Бу атнада Казан милли брендын җуйды. Татар ашлары йорты башкаланың нәкъ үзәгендә урнашкан бинага читтән Архангельскидан килгән эшмәкәр хуҗа булган. Без аның белән бу атнада Казанда очрашып сөйләштек. Ул монда күңел ачу үзәге ачмакчы. Сәүдә үзәге сыманрак булырмы, ресторан форматымы, ул әле уйлана гына. Татар акылы төштән соң дигән мәкаль бар. Күрәсең, халкыбыз үзенең күп әйберне әнә шулай эш узгач кына аңлап алуын шурлар аша мәкаль итеп туплаган. Димәк, бу даимилек. Әмма эш узгач терсәкне тешләп булмый. Аңа күнегергә кирәк кебек тә бит. Тик һәр яңа очракта беренчесе кебек шаң сугабыз. Бу очракта без танылган милләттәшебез, күренекле аш-су остасы Юнус Әхмәтҗанов мирасын югалтабыз. 1969 елда ачылган бинада ул гомеренең соңгы көннәренә кадәр эшли. Ни өчен бүген бинаның яңа кеше кулына күчүе нәкъ менә бренд тарихы нокта кую ул. Алия Хайретдинова репортажы. То, что осталось от некогда самой лучшей кухни, наверное, в городе, возможно, в Татарстане, одной из лучших кухонь в России. Балмындагы татар ашлары йорты. Яңа хуҗаның әлеге сүзләре бүген тарихи бинага иясин чыгу кебек яңгырый. Александр Донской Архангельск өлкәсенең элекеге мэры эшмәкәр татар ашлары йортының яңа хуҗасы. Монда ул күңел ачу үзәге булдырмакчы.
В этом году на улице Баумана было больше людей, чем на Арбате в Москве. Бу бинаны алганчы мин күп мәгълүмат тупладым. Аның нәтиҗәсе нинди? Бауман урамында Мәскәү Арбатына караганда күбрәк кеше йөри. Монда туристлар агымы бик зур. Һәм бу әле озак еллар шулай булачак. Ә мине нәкъ менә актив туристлар кызыксындыра. Меня интересуют именно эти люди. Ул монда 3 төрле проект карый. Заманча җиһазландырылачак бинада милли ризыкка урын табылырмы соң? Мне точно так же пишут огромное количество комментариев о том, Син элеккеге проектны сакларга тиеш дип миңа кем генә хат язмый, әмма бу мөмкин түгел. Чөнки мин татар түгел, димәк сыйфатлы татар ашларын да булдыра алмыйм. Иң яхшы ашсу осталарын җәлеп итсәм дә бу проект отышлы булмаячак. Чөнки һәр эшне тикшереп тору гына түгел, аны әле җан ашада үткәрәсе бар. Менә шушында тарих белән чын барлык, миллилек белән заманчалык кисешә. Юл чаты бу. Посмотрите, какая реликвия. Юнус Ахмедянов фотокарточка вместе с орденом Ленина. Татар ашлары йорты дигәч тә күз алдына легендар ашсу ustaсы Юнус Әхмәтҗанов килеп баса. Узган гасырның 50нче елларында Татарстан ашханәләрендә эшпешмак, гөбәдия, тутырган тавык, бәлеш сыман милли ризыкларны көндез чыра яндырып эзләсәң дә тавып булмаган. Эш шунда ки, алар туклану реестрына кермәгән була. Исемлек ясап, рецептларны барлап, татар ризыгын Мәскәү комиссиясенә тәкъдим итүче дә Юнус Әхмәтҗанов була. 69нчы елда татар ашлары йорты аны милли ризык Мәккәсе дип тә йөртүчеләр булган. Если человек купил за свои деньги, сказать о том, что не делай, делай так. Ул кеше бит бинаны үз акчасына сатып алган. Монда бизнес кагыйдәләре эшли. Килеп, аңа ничек эшләргә икәнен өйрәтеп йөри алмыйбыз. Әмма кирәк дип таба икән, ярдәм итәргә тырышачакбыз. Ничек кенә булса да, татар ашлары йорты бинасы Казанның төп урамында урнашкан. Аның диварында Юнус Әхмәтҗановның элмә токтасы да бар. Безнең шәһәргә килеп эшләргә тели икән, бу бина безгә ничек кадерле булганын аңларга тиеш. Он находится в Казани, в столице нашей республики. Әмма ни өчен татар ашлары йортын сатылганчы саклап калырга тырышмыйлар? Әгәр дә кемдән теләге булса иде, ул ДТКны сатып алырга, ул күптән инде сатып алыр иде аны, торгызыр иде, эшләр иде. Әгәр дә мәсәлән кеше шанкага инде, шанны читкә куеп, акчасын күрсәтеп бирсеннәр, әндә менә бу чынлап та теге бурчлы булыр иде. Мы живем с вами в эпоху потребления. Бүген без кулланучылар чорында яшибез. Гадәти булган әйберләрнең кадере бетте. Гүбәдия, эшпешмак бармы? Бар. Битсә дә артык борчу хисе булмаячак. Шул рәвешле безнең белгечләр эшмәкәрләр сатып алу мөмкинлеген кулдан ычкындырды. Монда әлбәттә шәһәр хакимиятенә дә сораулар бар. Тарихны сакларга кирәк бит. Үз йортыңда торганда, үз шәһәреңдә торганда, мен аны һәйкәлләр турында, менә без йөрибез бит һәйкәлләр. Ага кайр вакытта карамыйбыз да. Белмибез дә. Нигә дигәндә, чөнки без анарга өйрәндек. Ярар ул бизнесмен килгәндә, ул бинага яхшы бит. Ләкин менә Юнус Әхмәтҗановның аның истәлеген монда күрсәтә алса, әлбәттә яхшы булыр. Һәйкәл булмасын. Ну, һәйкәл булмаса да, шул татар ашлары йорты белән дөньяга таралган татар ашлары. Шул, менә шул нигез белән. Мәдәният, тарих, ашсу белән танышырга теләүчеләр саны арта. Узган ел Татарстанга 4 миллионнан артык турист килгән. Милли үзенчәлекләре белән танышуны алар гадәттә кафе, рестораннардан башлый. Бүген татарның ризыгын тәкъдим итүчеләр күп. Аларның киштәләрендә дә Юнус Әхмәтҗанов китаплары. Бу упкымга төшеп киткән бина. Безнең бит инде бик көчле эшмәкәрләребез бар. Әлбәттә югалтмаска иде бу бинаны. Ул татар халык ризыклары бинасын, ресторанын, менә күңелем әрнеп әйтәм, төнге клуб ясыйсы килми. Юрий Гагарин, Никита Хрущев, Сергей Михалков, Евгений Евтушенко, Белла Ахмадуллина. Татар ашлары йортында татарның милли ризыгын авыз иткән атаклы шәхесләрен сана бетерерлек түгел. Ризык кына түгел, монда аерым бер мөхит бар иде дип искә ала күргән белгәннәр. Хәзер алар шул бинада ким дигәндә Юнус Әхмәтҗановның бер пышмагын булдырырга уйлый. Яңа хуҗа рөхсәт бирсә. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Данил Филатов, Адымнар. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашып, милләт Татарстан тормышы яшәеш турында сөйләшүне дәвам итәрбез. Исән сау булыгыз.